Хаммагыл мөхтәрәм милләттәштәр, Башкортстан автономия тарихы турында һөйләшүдә дәвам итәбез. Башкортстан автономиясын көрәштә башкорт халкының бөтен вәкилләре, бөтен катламдары катнашкан. Шулай ук ошо милли хәрәкәттә автономиясын төньяк көнбайыш башкортларга әүдемлек күрсәткән. Билдәле булуынча, беренче мусулман съездында Башкортстан делегацияһы Башкорт милли хәрәкәтенең идара органы Башкорт өлкәһе шураһын оештыра. 17 елдың ноябрында автономия игълан ителгәч, Башкорт милли хәрәкәт эшмәкәрләре Башкортстан автономияһын тормышка ашыруды ничек тормышка ашырырга дигән фикергә килделәр инде. Чөнки Өфө тарафтарында Өфө һәм Өфө губернаһы большевиктар кулында була. Шуңа күрә лә 1917 елдың декабрында Оренбург калаһында оештырылган 3-нче дүйем башкорт курултайында ошо автономияны тормышка ашыру мәсьәләсе карала. Һәм унда курултай делегаттары автономияны 2 этапта боемга ашырырга дигән карарга килә. Тәүге этапта әлбәттә Оренбург губернаһы территориясында башкорт улыстарында автономиялы идара индерелә. Һәм монда 9 кантон төзелә. Инде 18 елдың башынан Өфө һәм Хабар губернаһы сектәрендә Башкортстан автономияһына индерү, монда съездлар үткәрү, башкорт өйәт съездларын үткәрү каралган була. Әмма билдәле булуынча 18 елдың гыйнварында Оренбург калаһы большевиктар тарафынан кулга алына һәм күп тә үтмәй февраль башында Башкортстан хөкүмәте төрмәгә ябыла. Һәм автономия өчен хәрәкәт, автономияны тормышка ашыру эше бер азга туктап кала. Бер азга туктап кала дип әйтсәк, дөрес тә булмас. Чөнки тап ошо мәлдә 18 елның мартында Борай башкортлары большевиктарга каршы күтәрелеп, үзенең районын Борай кантоны, Борай автономиялы башкорт кантоны дип игълан итә. Һәм бу хәрәкәткә 7 улыс кушыла. Борай башкортлары Башкортстан автономияның 10-нчы кантонын, Борай башкорт кантонын оештыра. Һәм унда әйтелә инде документтарда Борай башкорт милли шура оештырылган дип. Әмма үкенечкә каршы бу хәрәкәт одакка бармай, март адагында Өфөнән килгән Кызыл гвардия отрядтары бу хәрәкәтне туктата. Әмма шуңа карамастан большевиктар күрәләр, төньяк көнбайыш башкортлары автономия өчен хәрәкәт бара, улар ынтыла. 22 елда Олы Башкортстан мәсьәләһе килеп тыугас, уны әйтеп үтәргә кирәк, ошо төньяк көнбайыш төбәгенән сыккан вәкил, төньяк көнбайыш башкорты Бүздәк районының Ақтау авылы кешеһе, билдәле милли хәрәкәт эшмәкәре Муллаян Халиковтың инициативаһы менән чыгарыла. Чөнки ул менә ошо 17 елда 3-нче дүйем башкорт курултайында кабул ителгән карар нигезендә яңынан был мәсьәләне күтәреп чыга һәм Россия Мәскәүгә үзәк совет хөкүмәтенә мөрәҗәгать кабул ителә Башкортстан хөкүмәте тарафынан. Олы Башкортстан, ягъни Өфө губернаһында яшәгән башкортларны Башкортстан автономиясына кушу мәсьәләсе. Бу идеяны әлбәттә большевиктар үзәк совет власты кабул итә, чөнки улар күреп тора сынапта, төньяк көнбайыш башкортлары ынтыла, уларда милли хәрәкәт көчле. Һәм 20 елдың июнендә мына Башкортстан автономиясының формалашу эше ошо Өфө губернаһын Башкортстан автономиясына кушу менән тамамлана дип әйтергә кирәк инде. Һәм бында әлбәттә бунан 100 ел элек 1918 елда Борай башкортларының күтәрелеше әлбәттә зур роль уйнай.